Мин беренчедән сезгә рәхмәтемне белдерәсем килә. Шуннан да менә 11 көндә миңа Башкортстанның атказанган артисты дигән исем бирделәр. Якташларга барсына да бик зур рәхмәт. Мин дә әлбәттә бик җылы кабул иттем бу игътибарны туган яктан. Ул дөресен әйткәндә, менә Рөстәм Асаев белән дә сөйләшеп утырган идек бу хакта. Ул мине котлады да инде. Менә искә аласыңмы, туган яктан ниндидер исем алу, ниндидер мактауга лаеклы булу, ул ни дип инде, ул күңелгә бүтән төрлерәк тәэсир итә дип. Шуннан да мин сәхнәгә чыкканда президент Ради Фаритовичтан бу исемне алганда, бу медальне дип әйтим инде, күзгә яшьләр килде, чөнки туган яктан мондый игътибар ул бүтән кешегә дә тими. Ярый, 15 ел бит инде без сәхнәдә, 15 ел без дип әйтәм, чөнки мин, әле мин генә түгел, минем музыкантлар бар, алар минем белән 15 ел бергә, һәм инде алар белән халыкка хезмәт итәбез, татар сәнгатенә, татар башкорт сәнгатенә. Менә шуңа күрә теге бушка гына килгән әйбер түгел, аның өчен әлбәттә еллар үтте. Ярый, ничек соң, менә безнең инде тиздән берничә атна гына кала, 4-се, 5-се, 6-сы ноябрьнең филармониядә концертлар, юбилей концертлары килергә әзерсезме? Безнең шундый бер мәгълүмат та биреп алам. 50% көндә булачак. Монда инде теге QR-кодлар, тагын нәрсәләр, пациентлар кирәкми була инде. Кемнәр билет алган, тыныч кына киләсез дә, маскаларыгызны киеп, киергә диләр бит инде, шуңа күрә маскаларыгызны киеп килсәгез, шул җитә. Инде бу концертларны исән-имин генә башкарып чыгарга иде. Тагын алда ниләр көтәсен беребез дә белмибез, нәрсә буласын. Әмма ләкин инде 35 яшьне, 35 яшьтә, 15 ел сәхнәдә дә шушы концертларны әйбәт кенә башкарып чыгарга.